Мөслимдә Татарстан Республикасы икътисад министры урынбасары Наталья Кондратова җитәкчелегендәге делегация эш визиты белә булды. Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе вазыйфаларын башкаручы Альберт Хуҗин делегацияне районның зур эшмәкәрлек объектлары белән таныштырды. Муслюмово я не первый раз, был, наверное, 3 года назад. За 3 года есть большие изменения, ну, в части вообще благоустройства города. Там сделана большая работа проведена. Эшлекле сәфәр ахырында район хакимиятенең актлар залында районның резервлары һәм проблемалары мәсьәләләре буенча фикер алышу максатыннан район эшмәкәрләре белән очрашу узды. Какие сложные двери не стучимся, а там, где говорят: «Приходи и бери, у нас есть все возможности, и мы вам поможем, за вас заплатим». Ну вот, например, я до этого в должности работал, мы платили за участие на выставках в Казань Экспо 600 тысяч рублей, до миллиона рублей платили и три раза. Если бы я знал, что можно было это за счет вас сделать, конечно бы я этим занимался. Так. Утырышта эшкуарлыкка ярдәм итү фонды үзәге генераль директоры Айдар Салихов, Гарантия фонды директоры урынбасары Гөлнара Сафиуллина чыгыш ясады. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.